üstəlgə шығarğançı, biz anın üstün tisib, moysalığa teyişdi dəli təmli bulsun. Yandırdan qadan şimdi. Böyle gitsin, olağana kadar. Kimler tarafında? Likten mi vermişler pişirgen sınıken ne biz atının bile kararike vardır yani bunu istemez. İnesine korap kızım kuş. Otasına korap olayın kuş deyip dürüst itip etkenler. Çünkü bolalarımız mine elbetine üsep başlık üzle buldular. Mine bəxtli deyip sanayım üzümünü. Ağlımını yoratan. Üzümün milletini yoratan, ağının bütün kişilerini yoratan, kırlarda yürüyü yoratan, mine jey günlerinde günün tünün kırdan faytmayın beni. Tamamında üstlerimde cileklerim. Var mısın? Katmışkan kızlar, ağıl kızlarımız. Kim okutuşu bulup işleyin, kim sadıkta, vaspitатель bulup işleyin, kim dayatka, barımızda, barlık işimizin taşlığımızda, şuşunda salavat sakıtlıysa yürüp geliriz. Çünkü biz keşkeneden şulay yürüp öğrengen biz indi şuşunda yarımsan bilgen. Hatta bizim ağıl yerinde iş kupulsa da, Mında көп білікті қайтабыз, үйренеміз. Менің мында жүрген ішіме де ярап қалам. Әбилердің мен апаларының бейгенлерін, киінгенлерін, сөйлескенлерін біліп қайтабыз, үйренеміз. Аны да мына іште де не керек болауы. Мында келіп қайтсақ, қайтқас сөйлеріне бар, икінші жерлерге барабыз. Мен келешегі yanında еліп атырған апалар біліп. Волмикевич, да, учила? Резиде үзе Әрәкәй авылы мәктәбенең башлангыч сыйныф укытучысы. Әйе, алар балаларны рәхәтләнеп татар мөхитендә тәрбиялиләр. Мәктәп үз түбәсе астына балалар бакчасын күп ныда алган. Без бит татар кешеләре. Үзебезнең татар теле. Директор. Үзебезнең моңыбызны саклап калырга. Татарча инде татар баласы язарга белсен, укырга белсен. Үзенең шын татар язучыларын, татар җырларын өйрәнсеннәр. Безнең беренче класстан ук
Татар теле укытыла. И балалар бакчасында да бик нык безнең воспитательләребез, программаларыбыз бар. Аның өстендә эшлибез инде. Тырышабыз. Балалар белән чын татарча сөйләшергә. Бит Казанга килеп сыкмаса да, чын татарча үзебездәрәк булса да саклап калырга тырышабыз. Үзебезнең менә авыл тарихын, татар икәнебезне онытмаска, и бик сөенәбез дә татар икәнебезгә. Билгеле мәктәп укучылары Сәрдария ансамбленең киләчәге. Бүгеннән инде алар кулларына уен кораллары алган. Кем нәрсәгә һәвәс? Сокланалар килеп күргән кеше шул Аракай дигән авылга. Мәһабәт таулар, ял сакчыларыдай каршы тора җилгә, давылга дигән шигырь юллары белән без Хәкимовлар гаиләсенә килдек. Рәфидә апа әлеге гомер иткән авылына, халкына, яраткан кешесенә багышлап шигырьләр яза. Чын ихластан мәхәббәтен яшермичә сөйли. Еңелек, ана сәресен яраттым. Шуннан тора башлагач үгәндем. Инде балаларым үстемендә. Балаларымның балалары бар. Кеше туган авылын бик ярата. Но авылыңда булмасаң да, үзең яраткан кешең белән яшәсәң, бернинди хыянлык да юк. Яраткан кешең белән яшәргә кирәк. Зур түгел. Йорт төзелешләренә килсәк, үзгә 4-5 тәрәзә урамга карый. Тагын шунысы кызыклы, аларның үй алдыда, түбә астында. Урам капкасыннан керүгә идәнгә аяк басасың. Халык оста, эшчән. Юлыгыз басу кырларга Әрәкәй авыл хуҗалыгын алып баручылар янына. Без татар халкы эшләүчән. Халыкка эш кирәк. Безнеке ерләрдә ашлык үстерәбез. Мал карыйбыз. Мин бик сабам, авыл хуҗалыгы күтәрелеп китәр. Ашарга бөтен халыкка кирәк. Так, самый главный эш кешенеке. Бу кешеләрнең һәммәсен авылына булган мәхәббәте һәм Сәрдария татар халык фольклор ансамбле берләштерә. Иткеш матур Сәрдария татар халык фольклор ансамбле белән аралашканнан соң, минем чын мәгънәсендә биисе килә башлады. Һәм миңа ярдәмгә ансамбльнең иң өлкән кешесе Әминә апа килде. Çocuk yaşlıydı dinlemeklerine. Mine halı halda zerittiller. Şunun ardına astığız başlık. Sağı bir kuruk yaşlıyım. Olga gitten, orta gitten. Bu bitti beşin gitte. Biri kuş kuruk yaşlıydın. Ezgine beşin gitte. Bir kuruk kayırsa orta gittip de eğlenip de sağa koyarız tutarlar. Koyaklar, nişi gidip bozturga, nişi gidip sıfırlara, nişi gidip girenirgen ya. Ne mini koraptır? Şuna Nurel. Mini koraptır. Дөресрәге минем тулысым да бу авыл яшәешенә, аның гадәтләренә, көн күрешенә чумып яшәп карыйсы килде. Аларча бию түгел, басып кына да тора белмәвем мине оялтмады. Әминә апа үзе бию хәрәкәтләрен яратып, бизәк дип атый. Бию барышында мин якын тирә татар авылларының үзләренә генә хас бизәкләре барлыгын аңладым. Алай гына да түгел, әле авылдагы һәр биюченең тыкырдавы бизәге үзгә икән. Әминә апа 8нче дистәне баклый. Әмма яшьтәмени эш. Соклану хисеннән кала сүз юк. Беләк исемен оныттым. Тырыша торгач мин шигырьне булса да Әрәкәй авылча биергә өйрәндем. Алар мине биергә генә түгел, бәхетле булырга өйрәттеләр. Асылда көчле халкымның рухы ята иде. Bütün Tatar halkına min tilekler silerdi. Minna, әйе. Күптенісі de şunday әйбет. Şatlıkta yaşasın, hep ayda hasarı, mərtəni, hep oynap bilip kına yaşasınlar, emine bizim yaşlar. Бunda шактый күп атаклы нәсел дәвамчылары яшәй. Аракаевлар, Хәкимовлар, Гафаровлар, Габаевлар. Аларның шаҗирәләре зур итеп эшләнеп, мәктәптә әленгән. Балалар ата-бабаларын ишетеп, Вот он дерево. Вот он дерево. Блин. Вот это дерево Хакимова. Наше дерево. Өлкә күләмендә дә бер генә чарада узмый. Алар бик күп бәйгеләрнең җиңүчеләре, бөтен дөньяга танылган ансамбль.
Түгәрәк уен дип исемләнгән беренче бөтен Россия татар фольклор фестивалендә җиңеп чыгулары моны тагын бер кат исбатлады. Аның народный исемен Салават җитәкчелегендә Bu Әкрәм Мөллә. яклап киленә. Бу эш Салават аркасында devam ettiler. Şunu bana söyle. Dürüst yol böyle varağımız iken bu 50 yılın boyuna yüzümüzün Ural yaklarında, Tüben Sergi rayonunda bolgan, saklangan bugünkü günge folklorumuzna biz jiteklep alıp baratıran kişiler kampanya indi bütün dünya ko'rsatira kerak. Birinchidan, ikkinchidan bu yo'lalar, bu urf-odatlar bizga xatli saqlangan ekan. Endi bizning to'pam vazifamiz bu yo'lalarni ham urf-odatlarni oldagi qumlarga topshirish. Chunki bizning 4 bugun alar barisi da birga sahnada yuri. Biznikilar opalarına, abilarına, anilarına, atilarına, ham qortaylarına ko'rib, alarga soqlanib, shulay o'rganib kelib boralar. Alar endi o'zimizning milliy kiyimimizni, shu qo'yilgan ko'ylaklarimizni, mo'yinchalarni, soqollarni kiyishga uyalmaylar. Biz бәхетле, һәр тугандагының кояш нурларын тоябыз. Шул көннең вакыйгаларына рухланабыз, сөенәбез, киенәбез, яшибез. Без бәхетле. Чөнки бу дөньяда бәхетнең ни икәнен аңлап, үз кыйбласын табып яшәүче халкым бар. Рәхмәт аңа.